Ак кайынга шук-шук итеп алка таккан. Ак кайынга җәен килде, иңгә яшел шәлен япкан. Ничә килсәм ак кайынга, үксеп елый җаным минем. Ак кәүсәгә таплар булып, тамаҗаннан кайгым минем. Бүген ул тагын бер үзе. Краннан тамган су тамчысы баш миенә чүкеш белән суккандай тоела. Караңгыланган бүлмәгә ябылмый калган пәрдә арасыннан яктылык саркый. Инде таң атып киләдер. Фәритнең ятканы юк әле. Күзгә йокы кермәгәч ятып ни файда? Күңелеңдә буран уйнаса, җаның рәнҗүгә, ачу катыш үз-үзеңне жәлләүгә түзә алмый ыңгырашса, йоклап була димени. Халидәне Фәрит бер күрүдә яратты. Институт тәмамлап кайткан, бар җире килгән егеткә күп кызлар күз атты. Ә ул Халидәне сайлады. Ниндидер бәйрәм кичәсенә клубка җыелган яшьләр арасыннан шундук күреп алды аны Фәрит. Вак чәчәкле зәңгәр күлмәк кигән иде Халидә. Биленә җитеп ашкан чәчләрен таратып, зәңгәр күзләрен зур итеп ачып, ул да хушын җыя алмый басып торган егеткә карады. Халидә Казан кызы булып чыкты. Гаиләдә бердән-бер бала, әти-әниләре зур түрәләр. Татарстан читендәге бу авылга туганнарына кайткан икән. Бик исең китмәсен. Внешность обманчива. Тәртипле булып тоела гына. Әле яңа иптәш кыз белән клуб артына чыгып, тәмәке пыскытып керделәр, диде Фәриткә досты Альмир. Юктыр. Мондый нәфис чәчәк бузык була алмас. Булса да, яшьлек юләрлек генәдер. Фәритнең башыннан шундый уйлар йөгереп узды. Һәм ул башы аягы белән Халидәнең төпсез зәңгәр күзләренә кереп чумды. Язым килде ак кайынга, шук-шук итеп алка таккан. Ак кайынга җәен килде, иңгә яшел шәлен япкан. Кызның үзен узатырга ризалык бирүен зур бәхеткә санады. Кызының Фәритне кочаклап үбүе дә, еш тәмәке тартуы да, икенче көнгә табигать кочагына чыгарга чакыруы да егеткә сәер тоелмады. Заманасы шундый, димәк, мин аңа бик нык ошыймдыр. Мин кыюсыз булганга, Дилбегәне кызый үз кулына алырга булгандыр, дип уйлады Фәрит. Очраша башлауларына 2 көн дигәндә, Халидә Фәрит белән кунада калды. Фәритнең элеккеге классташлары мәктәптә очрашу оештырдылар. Аннан соң табигатькә чыктылар. Фәрит билгеле Халидәкәен үзеннән калдырмады. Тик җыр, бию, уен-көлке белән мавыгып, кызның кинәт юкка чыгуын сизми калды. Эзли торгач, ул компания урнашкан алан читенә килеп җитте. Бер-берсенә терәлеп баскан, үбешеп торучы парның берсе Халидә икәнен тану Фәрит өчен беренче язмыш кисәтүе иде. Тик егет нәтиҗәне дөрес ясамады. Халидә кочагыннан классташ егетен кайырып алды да тәпәли башлады. Кызый өстерәп, ялынып, ялварып, аны алып китмәгән булса, эш ни белән бетәр иде, бер Алла белә. Фәрит алдында үз гаебен аклар өчен җилбәзәк туташ аны кочаклап, үбеп җайлады. Дус булып үскән ике егет гомерлек дошман булып калдылар. Югыйсә, барысына да Халидә гаепле иде. Авызына аракы эләксә, теләсә нинди түбәнлеккә төшәргә әзер иде ул. Хәер, аяк чакта да яхшы тәртибе белән бик аерылып тормады. Төрле яктан үгетләүләргә, Халидәнең чын йөзен ачып бирергә теләүчеләргә дә Фәритнең җавабы бер булды. Мин аннан башка яши алмыйм.
Җәйнең 2 айын бергәләп күңелашып үткәргәннән соң, Фәрит Халидәгә тәкъдим ясады. Тегесе исә кияүгә баруны күпер чыгу итеп күргән кебек, капыл гына ризада булды. Кечкенәдән үк әти-әнисеннән бары тик мактау, кадер-хөрмәт күреп үскән кызның ират идеалы бөтенләй башка иде югыйсә. Бер кайчанда үз гаебен танырга өйрәнмәгән, кыйммәтле киемнәргә, бай тормышка күнеккән Халидәгә үзе төсле үк крутой егет кирәк иде. Ләкин ул һәр теләген үтәргә әзер, кол кебек артыннан ияреп йөрүче Фәриткә чыкты да куйды. Халидәнең әти-әнисе ни гаҗәптер гади авыл егетен бик яхшы каршы алдылар. Кызларының азгынлыгы, укымый эшләми генә яшәргә теләве аларны да ялыктыргандыр күрәсең. Инде кызны тәрбияләүне ир җилкәсенә күчерергә теләгәннәрдер. Таң калырлык бай туй ясадылар аларга. Артык шыпырынырга яратмаган, булганына шөкер итеп үскән Фәриткә кинәт бушка килгән фатирда, машина, җиһазлар, күктән төшкән бәхет иде. Тик байлыктан бигрәк сөйгәне Халидәсе ниһаять никахлы хатыны булуга шатланды. Бу көннәрдә Фәритнең аяклары җиргә тимәде. Язмышына рәхмәт укып бетерә алмады ул. Кияүгә чыгу Халидәнең тормышына артык үзгәреш кертмәде. Ирекле тормышка өйрәнгән шибәр хатын һәр компанияның үзәгендә булды. Башта ул дусларын фатирына чакыра иде. Төне буе күңел ачып, иртән башы авыртудан интеккән хатын бар ачуын Фәриттән алды. Аспирин бир, ине җыштыр, савытларны ю, ашарга әзерлә. Бу командаларны Халидә ятакта килеш кенә бирә иде. Ире ризасызлык белдереп, бер генә сүз әйтсә дә, Халидә аңа ник туганына үкенерлек итеп җавап бирде. Фатирның һәм башкасының үз милки икәнен дә искәртергә онытмады. Син, мескен хәерче, знай свое место, дип кенә җибәрә иде. Фәрит үзенең бар көчен эшенә бирде. Үзен әзергә килүче түгел, гаилә терәге хуҗа итеп күрсәтергә теләде. Тырыш егет бик тиз хезмәттәшләренең дә хөрмәтен яулады, тик ул тапкан хезмәт хакы Халидәгә бер атнага да җитми иде. Исерек дусларын яратмауына Фәриткә үч итеп, ул кичләрен үзе чыгып китә торган булды. 3-4 көн өйдә кунмаган хатынын эзләп Фәрит бөтен шәһәрне әйләнә, әти-әниләрен аякка бастыра иде. Берәр компаниядә хатынын исерек килеш табып алса, аны һәрчә гафу итә, күтәреп диярлек өйләренә алып кайта иде. Үзен үзе юл куючанлыгы, йомшак холкы өчен сүксә дә, кайчак күрә алмас дәрәҗәгә җитсә дә, Фәрит түзде. Аның яратуы кулларча буйсынуга, кадерле әйберен югалтудан куркуга әверелде. Тик бу тормыштан чыгу юлын егет ничек эзләсә дә таба алмады. Халидәнең соңгы тапкыр өйдән чыгып китүенә 2 атна вакыт узды. Хафаланудан, мәгънәсез эзләнүләрдән гарык булган Фәрит ниһаять мөһим адым ясарга тиеш. Халидәсез аңа тормыш юк. Аерылып бәхетле булуына ышанмый ул. Иң кулайы дөньядан китү. Һәм яшь, шибәр, көч-куәте ташып торган ир шул карарны сайлады. Иртәгесен Фәритне балконда асылынган килеш таптылар. Көзің килдең ак кайынга, сары сагыш җанкаемда. Кышын килдем бөреләрдә, җәйләр йоклы яккаенда. Ничә килсәм ак кайынга, үксеп елый җаным минем. Ак кәүсәгә таплар булып, тамашаннан кайгым